Сәлем, Кармак ТВ. Башлайбыз. Интернетсыз кеше нәрсә эшли? Бер нәрсә дә эшләми, чөнки бүгенге көндә интернетсыз бер нәрсә дә эшләп булмый, ачуымда бер килмәгәй. Менә киләсе видеода да бәләкәй генә кызның интернеты бетеп киткән. Кызым, интернет биткәнме? Коя тичә дибенем. Нәрсә ул? Интернет. Әтидән сора. Коя мине интернет, миңа интернет тия. Ярый, өлкәннәр булса аңлашылыр иде, аларга интернет кирәк. Ә сиңа ул бәләкәй кызга нәрсәгә? Синең бит интернетта утыра күзләрең зурайып биткән. Коя тичә дибенем. Нәрсә ул? Минемчә, әлеге кыз ноутбук каршында бик күп утырган өчен аның интернетын сүндергәннәр. Кем сүндергән дип уйлыйсызмы? Әтидән сора. Коя мине интернет, миңа интернет тия. Менә бу кача торган персонаж берәр өрәк түгел микән дигән шик туа. Карагыз әле, ничек караңгылыкка кирип югала. Һәм мондый көлү бары тик өрәкләрдә яки вампирларда гына була торгандыр ул. Ләкин бер әйбердә без әлеге кызга һич шикләнми афәрин дип әйтә алабыз. Ул үзенең теләкләрен төгәл әйтә ала. Коя мине интернет, миңа интернет тия. Ә инде бу кыз интернеттан бары тик кирәкле, файдалы сайтлар гына карый дип ышанып калабыз. Мәсәлән, Шаян ТВ сайты. Киләсе видеода яңа технологиялар белән бәйле. Менә анда бер татар егете Сирины татар теленә өйрәтергә тырыша. Дөресрәге, Сиридан сәрия ясарга тели. Я знаю татарский. Знать, что не знаешь, есть высшее знание. И знаю это. Знаю, что ли это. Я татарский знаю. Я не совсем понимаю. Понимаю и совсем это. Шулай итәме ул? Я слышала это бита. А я понимаю тебе. Я не совсем понимаю. Не понимаю это. Ей, ул сені не понимает, Эвид. Син жағаны понимаешь, олым, да? Син понимаешь, ол не понимает, но апа сені не понимает, что ли? Понимает. Понимает мені? Татарша понимай дейм улым. Татарша и понимай. Вы ищете кого-то из этих контактов? Сири, ник син татар егетләрен не помимаю итәсең. А я понимаю тебе. Я не совсем понимаю. Не понимаю это. Мондый егетләр булганда татар теле яшәячәк. Беләсезме, Сирины татар телен белмәгән өчен бер дә гаепләргә ярамый. Аны әкрен генә өйрәтергә кирәк. Һәм бу минем фикерем генә түгел. Bu tatarcha сөйләшә белмәй дип, ул кешене үзеннән нитәргә ярамый. Аның күңеле дөрес булсын. Шуңа күрә татарча сөйләшә белмәүе ул җитешмәгән бер як, но теге не смертельно. Аны өйрәнергә була, аны просто җае булмаган, ул кайдыр читтә булган. Аның өчен кешене нитәргә ярамый. Әгәр дә ул үзенең татарлыгын, үзенең диен нитә икән. Әлбәттә, мондый сүзләрдән соң артыгын истәп булмый. Истисе дә килми. Бүгенгә шулар, дуслар, ләкин без сезнең видеоларыгызны һәр чак көтеп калабыз. Безнең электрон адресыбызны беләсез һәм темага нәрсә язырга кирәк икәнен шулай ук. Сезнең белән киләсе видеоларга кадәр дип сау булашабыз.